Әссәламә галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтү, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, бер фикер, ә калганын сез тапшыру дәвамында белерсез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөньяви фикерне тәкъдим итә популяр җырчы, Татарстанны атказанган артисты Фирдүс Тямаев. Хәерле көн, Фирдүс. Хәерле көн. Дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Рамазан мәчете имам-хатыйбы Солтан хәзрәт Морадыймов. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә алейкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле кунакларыбыз, без тапшыруны гади генә сораудан башларга күнеккән. Кәефләрегез ничек, Фирдүс, елмаеп та торасың, рәхим ит. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бу бинага керүгә шундый әйбәт теге энергетика, чиста, рәхәт, әй, гел елмаясы килә. Шулай булсын, хәзрәт, сездә ничек? Фирдүс әфәнденең елмаюын күргәч, без дә сөенеп киттек. Тагын да яктылык килде күңелебезгә. Аллаһ Тәгалә, Алла бирсә, инде көннәребезне дә, тапшыруларыбызны да Алла бирсә, хәерле кылсын. Амин. Чынлап та Хозур ТВның догалы диварларыннан яктылык бөркелә, күңелләребез нурда. Шушы матур ноктада тапшыруыбызның беренче өлешенә күчик әле. Ә без әкрен генә тапшыруыбызның танышу өлешенә күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлешендә шәхес үзе белән үзе таныштырмый, ә аның турында фикердәше аның эшчәнлегенә бәйле үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Фирдүс, янәшәдә мөхтәрәм хәзрәтебез утыра, дингә мөнәсәбәтең бүгенге көндә нинди? Соңгы ун ел, Аллага шөкер, яшьләр нык күтәрелә, нык кызыксынга, кызыксына дингә. Тик барыбер проблемалар күп. Әйе, дингә карата минем мин үземә бик ышанам. Аллага шөкер. Шуңа күрә ничегрәк дөрес әйтергә микән? Моңа кадәр проблемалар булгалады бит инде. Хәзер инде әкрен генә җайга салынып килә. Шул э, мәчетләргә җомга, җомгага инде мәчеткә барсак, Аллага шөкер, мәчетләр тулган. Әйе. Шуны гына телисе килә, барсы да чын күңелдән э, шул дин э, динне кабул итсеннәр иде, күңелләрендә булсын иде. Мода гына түгел, чөнки Күпләрендә, күпләре мода куа. Әйе. Менә шушы мода дигән әйберне алып атып, күңелләре белән керсеннәр. Амин. Рәхмәт, Фирдүс. Әйе. Фирдүс белән башка телеканалларда эшләгән, башка проектларда мин аңа сорау биргән идем. Фирдүс сине дингә басты диделәр. Ул миңа әйтте, дингә басу синең өчен нәрсә соң ул? Хәзрәт, мин аңа җавап бирдем. Фирдүс тә хәтерлидер, күңелеңә тынычлык табу, ышаныч табу. Сез моны ничек аңлатырсыз? Дингә басу кешенең ничек була соң ул тормышта? Кеше бит ике өлештән тора. Бер өлеше ул менә безнең күргән тәнебез, тотып карый алабыз, күрә алабыз. Әмма дә ләкин күренмәгән өлеше җан бар. Менә тышкы яктан, тән ягыннан кеше камил рәвешле булса, багы тулы булса, тәмле ризыклар белән, әмма дә ләкин күңеле сырхау халәтендә, авырту халәтендә булса, ул бәхетле була алмый. Ул теге тышкы яктан бәхетле кебек, елмаеп йөри, бөтенесе әйбәт кебек, әмма дә ләкин эчендә тынычсызлык, бушлык һәм рәхәтлекне тулысынча камил рәвештә сизә алмас дип килә. Мәсәлән, мисал китерим, э, машина. Бар машина, багы көчле, мәсәлән, теге тулган э, багы, көчле моторы бар, матур, ялтырап тора, өр-яңа. Ә водителе авырту, ач, йокы туймаган, ул машина ерак бара алмый. Әйе. Мәсәлән, киресенчә дә бар. Водителе көчле, йокы туйган, машинасы эшереп беткән, беткән инде. Кабынса кабына, кабынмаса инде төртеп барасын. Ансы да ерак бара алмый. Менә машинасы да өр-яңа, водителе дә ял иткән, сау-сәламәт килеш утыра икән, ә безнең водителебез ул җан, тән. Дөрес. Ул безнең машина. Машина. Менә машинаны да карап торсак, җанны да карап торсак, ул вакытта камил рәвештә тормыш юлыбыз буенча йөзгә дә, 110-га да штрафка килмичә инде теге э, мигдарына карата басып, рәхәтләнеп, тиз генә үзебезнең төп максатыбызга, мәңгелек бәхеткә һәм бу дөньяда бәхетле булырга ул ярдәм итә торган олуг насыйхәтләрнең берсе дип әйтик. Рәхмәт, хәзрәт. Мин дә Фирдүс тә җавап тапканбыздыр дип уйлыйм дингә басу төшенчәсенә. Хәзрәт, сәхнә эшчәнлегенә, сәхнә күренешләренә мөнәсәбәтегез нинди? Кыска гына әйтеп китегезче шунысын. Сәхнә эше бик әһәмиятле эш, чөнки бик күп кеше карый, үрнәк ала. Менә хәзер дә Үрнәк сөйләшеп ала, алдык. чынлап та, үрнәк. Әйе, э, үрнәктә булган, теге үрнәк булайрак кеше, ул шәхес буларак гына түгел, ул күп кешеләргә, мәсәлән, ул бер теге юлны күрсәтә торган йолдыз кебек. Сәхнә йолдызы ул менә, мәсәлән, сахра буенчамы, диңгез буенчамы баралар, анда навигаторлар ниләре булмагач, алар менә йолдызга үрнәк алып шунда баралар иде. Һәм анын менә тормышы, сәхнә кешенең һәрбер әйткән сүзе, гамәле, адымы ул кешеләрне я бәхетле итә торган, я башка якка юнәлтә торган була. Шуңа күрә ул икеләтә җаваплылык. Менә дөрес юлны күрсәтә икән, кешене бу дөньяда һәм киләсе дөньяда үрнәк буларак, яхшы үрнәк буларак үрнәген күрсәтә икән, савабы икеләтә, өчләтә күбрәк булыр. Әгәр дә хатаны күрсәтсә, ул вакытта инде икенче. Фирдүснең тамашаларын төшергән булды, башка телеканалларда тамашачыларга да кадрлар төшә, һәм ничек елмаеп утыралар Фирдүснең тамашасыннан, никадәр шушы дан шөһрәт алып, бәхет шатлык алып, чынлап та ул сөендерә кебек. Алар бик зур энергия бирәләр бит. Әйе, чыннан да ул бик зур Бигрәк тә җаваплылык. Фирдүс инде энерджайзеры диләр татар эстрадасының. Әйе. Аллага шөкер. Бернинди мактамыйча гына әйтәбез. Ну, мин сәхнә белән динне бутыйсы килми. Әйе, минем өчен сәхнә ул бөтенләй каршы әйбер дингә. Менә дөресен әйтәм. Чөнки минем киләчәктә хыялым шул. Тизрәк менә ничек дип әйтим икән, дөрес, тизрәк менә вакыты җитеп, мәсәлән, инде эстрададан китеп, әгәр дингә керсә, мин микрофон тотмыйм беркайчан да. Чөнки дин ул дин, әйе, сәхнә ул сәхнә. Шуңа күрә сез дөрес әйттегез, әгәр дә сәхнәдә инде дини җырлар җырлап, дини вәгазьләр сөйләп, халыкны өнди алсаң, әлбәттә, ул икеләтә савап. Тик бүгенге көндә әзрәк безнең Рәсәйдә торгач, әз генә ул стриптизлар теге туры килми. Шуңа күрә йөрәк әрни, мин инде җомгага барган саен да, намазга теге сәҗдә кылган саен да гел шуны уйлыйм. Гафулар үтенәм, тик хыял киләчәктә шул. Шуңа күрә ничек дип әйтим икән, ничек кенә менә җайлансын инде шушы әйбер. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез. Танышу өлешен тамамладык. Бу турысын әйттем инде. Әйе. Рәхмәт шушындый фикерләр өчен, туры фикерләр өчен. Танышу өлешен тамамлап, тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, әгәр дә тапшыруыбызда ике шәхес килгән икән, бүгенге тапшыруыбызның темасы уңыш. Уңышка ирешкәч, ничек башны югалтмаска? Беренче соравыбыз шундый булыр. Фирдүс, синнән башлыйк. Син моның белән көндәлек очрашып торасың, рәхим ит. Аллаһ Тәгалә кешегә сынау бирә. Сынау бирә, чир бирә, урысча әйтмешли, власть бирә, байлык бирә, юклык бирә. Алар барсы да сынау. Әйе. Әгәр дә кеше байды икән, бизнесменме ул, артистмы ул, кешегә күп акча керде икән, кешенең эчендә барлыкка килә, аның байлыгы булгач, барлыкка килә минлеге, аның барлыкка килә ничектер уверенность барлыкка килә, ул гына герой, ул гына көчле, ул гына, аннан барлыкка килә, ул власть аласы килә ниндидер. Менә шушының белән көрәшер өчен Аллаһ Тәгалә әйткән, һәр вакытта да үзең белән ярлы кешене йөрт дигән. Син үзеңнең кем икәнен онытмаска. Шуңа күрә мин ул нәрсә аркылы уздым, йолдыз чире аркылы да, ул бик авыр аны җиңәргә. Мәсәлән, Мәскәүдән син эшләп кайтасың, былай әйтәм инде, фәлән шунда анда миллионга якын акча, анда бер аннары Татарстанга киткәч бер бәләкәй генә авылда куясың да, анда сиңа анда фәлән сум гына акча, ничә мең генә керә, мәсәлән, әйме? Һәм уйлана башлыйсың, ничек соң шулай? Менә мин аны җиңдем, бары тик шушы дин аркасында гына. Кеше җиңә ала үзен, чирне дә, юклыкны да, хәсрәтне дә, кайгыны да, теге кемнәр өстә, теге шул ук министрлармы, анда байлармы, үз-үзен җиңә ала бары тик только дин юлын, әгәр дә күңелендә дин булып, әгәр дә ни аңлашылмаган сорауларны хәзрәт белән киңәшләшсә, ниндидер бер аксакал белән киңәшләшсә, әйме, шушы вакытта гына ул бозылмаячак. Шулай. Мин, бу минем фикер, шуңа күрә инде бәлкем тагын да фикерләр. Хәзрәт, уңышка китерә торган гадәтләр бар. Чынлап та бу гадәтләргә әйтергә мөмкин, әйтик, су төбенә тәңкә аталар, уңыш китерсен өчен. Яки инде Алай гына җиңел булса. Әйе. Өйләнгән парлар күпергә йозак бәйлиләр дә, ачкычын суга аталар, бәхетебез гомерлек булсын өчен. Яки инде кайсыдыр шәһәргә барып һәйкәлнең бер урынын сыйпап кайтырга кирәк икән, бәхет килә. Менә шушындый гадәтләр, уңыш китерә торган гадәтләргә ышанырга кирәкме? Я Болгарга барып, кабер кабер аркылы әйләнеп йөриләр. Мисал өчен, мисал өчен. Ритуаллар ярамый ул бит инде. Хәзрәт, алай да буладыр инде. Аңлатып китегез әле тамашачыларга да, әйе. Була болай гына буламы һәм дин нәрсә ди? Менә беләсезме, уңышлыкның менә кеше берәр яхшы хәерле нәтиҗәгә ирешергә теләсә, ике әйбердән булырга тиеш, иң кимендә. Алар күбрәк тә булырга мөмкин, әмма дә ләкин асыл буларак ике асылы бар, ике фундаменты бар аның. Беренчесе Аллаһы Тәгаләдән уңышлыгы, икенчесе синең тырышлыгыннан. Менә кул кулга кул менә шулай кыстырып утырсан, Аллаһы Тәгалә әйдә ярдәм ит. Аллаһ Тәгалә булдыра аламы? Булдыра ала. Әмма дә ләкин Аллаһы Тәгаләнең гаделлеге бар. Тырышсан, Аллаһ Тәгалә бирә сиңа, ярдәм итә. Эшең уңышлы була. Әгәр дә син менә көтеп утырсан, башкалардан теге таләп итеп торсан, әмма дә ләкин үзең берни дә теге бармакка бармак сукмасан, Аллаһ Тәгалә бирми, гаделлеге белән бирми. Мәсәлән, мисал китерәм. Монда теге ике кырые бар. Беренчесе шул теге Аллаһы Тәгаләдән генә сорыйсың, икенчесе үзең генә, үзем генә, мин булдырам гына дип торасың, берсе дә миңа ярдәм итмәде дип. Аллаһы Тәгалә монда да, тегендә дә икесенә дә зур дәрес, сынау җибәрергә мөмкин. Менә икесе янәшә булса, үзең тырышасың һәм, Я Раббым, шушы тырышлыгым яхшы, хәерле, нәтиҗәле булсын бит дип сорыйсың икән, Аллаһы Тәгалә менә шунда бирә. Аллаһы Тәгалә Коръәндә дә әйтә. Мәсәлән, Коръәндә әйтә, Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Ва ма рамайта из рамайта, валакинна Аллаһа рама. Син берәр эшне эшләдең, мусульманнар, мәсәлән, Бадр сугышында 313 сахаба чыга. Аларга каршы меңләгән-меңләгән зур гаскәр чыга. Сахабалар нишләргә? Беттек бит инде, бетте, юк монда теге. Бөтен стратеглар бөтен әйтә, юк, җиңеләсез. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам юк ди, Аллаһ Тәгалә безнең белән. Без хаклык юлында, без үзебезне, гаиләбезне, ватаныбызны без саклыйбыз бит дип, ала кем? Дога укый, иттереп өрә, шушы аятларны укып, дошманнарның күңелләренә шөбһә, курку кереп, алар тармар итеп качып китәләр. Әйе, мусульманнар җиңә шушы сугышта. Һәм монда мусульманнар горурлана башлады. Менә без, без бит батыр. Менә бит без, без, без дип нитә башлады. Тәкәбберлек килә. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, ди, сез түгел. Сез түгел, сезнең артыгызда, хәзер сезнең белән янәшәгездә, алдыгызда фәрештәләр булдылар. Тагын да зуррак гаскәр җибәрдем, нурлы гаскәр. Һәм сезгә ярдәм итте. Менә ул эшебездә дә, мәсәлән, безнең бер таныш трактор чакырткан. Без яши торган җир тупиковый урам, бер җирдән керәбез, бер җирдән чыгабыз. Хәзер чакырган да казырга җыена. Туктале, мин үзем гадәттәгечә табигатем белән бик теге кызыксынучан кеше. Нәрсә эшлим икән, зак була микән, килдем, сораша башладым. Бер татар малай утыра, монда тизбе эленгән, Аллаһ, Мухаммад дип язылган. Мәйтәм, бу татар, Аллага шөкер, нәрсә эшлисең? Монда ди хәзер казыйбыз, күмәбез, нитәбез, мәш китерәбез, все, ярты сәгатьтә эшләп куям. Мәйтәм, Алла бирсә, эшең уңышлы булсын. Алла бирмәсә дә, бирсә дә, бары миңа казырга бит инде, нәрсә дога укырга инде дип, шундырак җавап ишеттем. Аһа, мәйтәм, монда дәрес булачак ахры. Тукта, тукта, әйдә мин машинаны чыгарып куйыйм әле. Ярты сәгать булса да, миңа 2 сәгатьтән китәсе була. Машинаны на всякий случай чыгарып куйдыгыз. Чыгарып куйдым. Калган күршеләр, ә ярый, ярты сәгать генә бит. Хәзер бу казый башлады, мин китеп бардым. Моның тракторы ничектер теге уклон белән нәрсәме кергән, ниткән, ватылган, китә дә алмый. Казып да чыгарган. Ватылган, монда хәзер күршеләр киләләр, әрләшәләр, бер-берсенә ызгыш, моннардан теге трактористның парлары чыга башлый. Яңгыр ява, җиле күтәрелде, ни дип әйтәм, все. Аллаһ Тәгалә дәресен җибәрде. Киттем, көне буе җирдем, кайттым, карыйм, һаман да трактор, һаман теге ремонтлыйлар, тегеләр, запчастьлар китерәләр. Инде теге үземчә жәлләп дә куйдым инде, әйтәм, теге катырак Аллаһ Тәгалә бирде ахры монарга, яхшы дәрес булды бу дип. Иртәнге намаздан соң карыйм, аһа, ремонтлаган, тагын яңадан казырга җыена. Туктале, карыйм әле, нәрсә булган микән, кызык бит инде. Мин якыная башладым, мине күрде дә, хәзрәт, тукта, тукта, якынлашма, Бөтен догаларымны укыдым, бисмилла әйттем, ла илаһа иллаллаһ дип әйттем, дәвәни, дәвәти өйрәткән, бөтенесен укыдым ди. Менә укыгач, хәзер бөтенесе бик җиңел генә, ансат кына булачак, Алла бирсә, дип әйттем дә. Чыннан да ярты сәгать узмады, казып чыгарып, ремонтлап, күмеп дә куйды. Үзе үзе минем янда килеп, хәзрәт ди, кичә дә шулай булырга тиеш иде. Трактор JCB өр-яңа, үземнең тәҗрибә бар, эш, белгән эш. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең ярдәме булмагач, нәтиҗәсе дә шулай шулай тискәре килеп чыкты. Менә шуңа күрә ике әйбер. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме, үзебездән тырышлык булырга тиеш. Менә ике эш булса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә эшләребезне, гамәлләребезне һәм тормышларыбызны уңышлы кылыр, Алла бирсә. Рәхмәт, хәзрәт, фикерегез өчен. Фирдүс, уңышлы кеше дигән төшенчә бар. Ул нинди була? Уңышлы кеше? Уңышлы кеше. Уңышлы сүзнең кеше ничек аңлый бит? Менә беләсезме, бу дөньяда бит инде менә, мәсәлән, сукыр кеше ул гомере буе хыяллана күзле булырга. Хәт бер генә секундка дөньяны күреп каласы иде. Ишетмәгән кеше, эх, берәр матур азан ишетәсе килә ди, матур җыр тыңлыйсы килә ди. Мәсәлән, аяксыз кем теге коляскада йөри, эх, бер торып басып, бер 10 гына метр атлап карыйсы килә ди. Әйе. Әйе. Кемдер инде гомере буе теге начар кешеләр инде үлем вакыты җиткәч, эх, әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер генә кем бирсә, намазга басып, динне кабул итер идем дигән фикерләр дә йөри. Менә кемдер бит инде бу бигрәк бай иномаркада йөри, эх, уңышлы кеше дип. Шуңа күрә уңышлы кеше минем өчен ул кайчан уңышлы кеше ике дөньяны бергә алып барып, үзеннән канәгать, гаиләсе тәрбияле, кайчан ул өйләнгәч, хатынын шы юлга бастыра, дөрес юлга, балаларын дөрес тәрбиягә бастыра. Миңа исә уңышлы кеше ул ул. Менә шул. Фирдүс бик мөһим фикер әйтте хәзер, ике дөньяны да тигез алып бара алган кеше. Ә күпләр бүгенге дөньяда уйлый бугай, күп иттереп акча эшли алган кеше уңышлы кеше. Фирдүс әфәнде, дөрес, менә сезгә мисал, бер танышым бар, аның заводлары, ниләре, акчалары, маллары, Аллага шөкер, җитәрлек. Яшь вакытта егыла бу. Ягыла, баш белән бәрелә, сугыла. Һәм иң соңында тәм югала аның. Тәм сизми. Менә нәрсә генә ашаса да тәме юк. Акчасы күп. Ул ябык. Менә әйтә, бөтен заводларымны, бөтен акчаларны, малларымны, машиналарны, самолетларымны бирер идем. Менә әче лимонны ашап, авыз сулары китерә торган хәлдә, менә шулай итеп, тәм нидер теге яшел алманы хытыр-хытыр итеп ашар, ашап, аның тәмен тулысынча тоеп, менә шушы хисен кайтарыр өчен бөтен малларымны бирер идем. Әмма ләкин юк. Врачлар әйтәләр, менә ди башны ача алабыз. Монда 50-50, 50 на 50. Я исән каласың, я юк. Кроватьта теге нидә каласың, коляскада. Я тәм кайта. Үләсе килми бит әле. Кровать өстендә каласы килми бит. Шуңа күрә менә шулай иттереп, нужарып, үзеңне теге ашаган вакытта да, моны бит теге тәм сизмәгәч, гормон радости, эндоферон дигән нәрсә чыкмый да. Аның теге диета да кирәкми, менә шулай ябык ул. Чөнки ашыйсы килми, тәмен сизми. Үзенең кеше теге көчләп-көчләп генә ашата торган кеше ул. Рәхмәт, хәзрәт. Фирдүс, яхшы һәм начар уңышлар була. Син боларны аера беләсеңме? Алар бармы? Яхшы һәм начар уңыш. Бу дөньяда былай да ике генә әйбер бар бит инде. Яхшы һәм начар. Әйе. Уңышның начар кем ничек уңыш ала бит. Менә шул шул. Аракы заводы хуҗасы Әй, булган. аракы заводы, Уңышлы әй, бара. шуны әйтәем. Начар уңыш бит инде ул, дин ягыннан. Җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә җәһәннәмнең утын менә бер генә секунд һәрберебезгә күрсәтсә, без барыбыз да теге гомер буе сәҗдәдә теге кеше гомер буе сәҗдәдә булыр иде дигән диләр бит. Шуңа күрә ничек дип әйтим икән инде? Безгә алар теге бәлки минем уңышым да карадыр. Шуңа күрә мин башка кешене обсуждать итә алмыйм. Шуңа күрә мин әгәр дә үземнеке өчен үзем җавап бирә алсам, шуннан да әйбәте булмас иде. Теге бу дөньяда нәрсә рәхәт? Кешене сөйләү рәхәт. Нәрсә авыр? Үз өстендә эшләү авыр. Шуңа күрә начар уңыш әлбәттә начар. Ул бит инде сүзе начар аның. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бирсен киләчәктә барыбызга да матур уңышлар һәм кеше аңлап, шуны аңлап. Бар Аллаһ Тәгалә, менә без мәчеткә тезелеп баскач, бар милиционер да килә, кайчандыр теге 90 елда бандит булып төрмәдән кайткан кеше дә килә. Алар барсы да Аллаһ Тәгалә барыбызга да күңелгә менә шулай тезлән мәчеткә килеп без Аллаһ Тәгалә табынырлык булгач, шуңа хәтлем шатланам. Әйе, шуңа хәтлем шатланам. Бу бит инде зур бәхет. Зур бәхет. Кеше нинди зур юллар үтеп. Хәтта менә кеше үтерүче кеше дә килә бит, урлаучы да кеше килә, фәлән кеше дә килә, ансы да килә, монсы да килә. Ә без рәттә барыбыз да бер. Барыбыз да бер, хәзрәт артыннан намаз укыйбыз һәм шунысы шатландыра, вакытында, бу бит зур бүләк, Аллаһ Тәгаләнең зур бүләге, вакытында кешегә күңеленә иман биргән. Шуңа күрә барыбызга да телим, барыбызга да, кемнәрнең начар уңышлары, Аллаһ Тәгалә вакытында бирсен. Әле узган интервьюда да Фирдүс миңа әйткән иде, башта мин Резидамны аңлап бетерми идем. Тора-бара үзем өстендә эшли-эшли мин хәләл җефетемне аңлый башладым дигән матур фикер әйтте ул. Чынлап та Фирдүс үз өстендә эшли дигән нәтиҗәгә киләбез. Хәзрәт, менә сезгә дә шундый сорау. Может, мин дөрес әйтмимдер, сез әйтегез. Әйе. Сез әйткән мисалны ишетеп, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, Кад афлаһа мән зәкаһа. Чыннан да ике дөнья бәхетенә ирешер шул кеше, кем үз өстеннән эшләгән һәм пакъландырган үзен начар гадәтләрдән, начар фикерләрдән, теге заһири батыйни начарлыклардан арына алган. Ул бит авыр. Үзеңнең начарлыгын сизелми ул, үзеңнең чукраклыгын ишетелми ул. Менә шунда проблем килеп чыга бит. Ә менә янәшә берәр кешен, тукта әле, Фирдус, матурым, менә шунда шулайрак түгел микән дип, беренче мәртәбә ишетмисең, икенче мәртәбә сизә башлыйсың, өченче мәртәбә тукта әле, чыннан да шулай бит, үзгәртим әле үзеңне. Һәм әкрен адым-адым шулай үзгәреп, Аллаһ Тәгалә алдында чиста, пакь күңелле килеш килеп басабыз бит, Алла бирсә. Әй, Алла теләсә, Ә менә насыйп булсын. хөрмәтле фикердәшләр, бераз гына бәхәсләшеп тә алыйк. Уңышны, уңышны бераз гына үзеңә тартып китереп, аннары җибәрмичә торып буламы аны? Бармы шундый ысуллар? Әйтик, менә минем ишеткәнем бар, кеше дингә баса, Фирдүсне яраткан төшенчәсе дингә басу, кеше дингә баса һәм кешегә юллар ачыла ди. Муллаларыбыз да шулай ди моны, хәзрәт. Менә бармы шундый ысуллар дөньяда, бәлки диннән тыш уңышны үзеңә тартып китереп, аны җибәрмичә тору? Без беләбез дә гипноз, фәлән тегән, кара көчләр бар, монысын беләбез. Ә дин ягыннан ничегрәк була икән? Фирдүс, синең бармы берәр нинди формулаң? Ритуалларым юк. Кергәндә, чыкканда бары тик Аллаһ Тәгаләгә тапшырам. Нинди генә эш башкарсаң да, авызыңнан иң беренче Бисмиллахи рахмани рахим дип әйтергә кирәк, Аллаһ Тәгалә тапшырам. Юлга чыкканда да, ашаганда да, бәдрәфкә кергәндә дә, эшне башлаганда да, бары тик Аллаһ Тәгаләдән. Әгәр дә син үзеңнең уңышыңа фанатично карыйсың икән, шул вакытта син Аллаһ Тәгаләне онытасың икән, сиңа Аллаһ Тәгалә бәлкем уңышны күбрәк тә бирер, сынар өчен. Но аның бит әле ахыры бар, аның өчен җавап бирергә кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә мин киләчәктә минем уңышым төшә икән, минем концертларым әзәя икән, бу бары тик, бары тик Аллаһ Тәгаләдән. Әгәр дә мин әзер булырга тиеш, димәк, мин артист тормышына китәм икән, Аллаһ Тәгаләнең биргән юллары бик күп. Машина ясап була, мал карап була, бик күп эшләр күп. Шуңа күрә җаныңа тагын нинди эшләр ошый, әйе, эшлә, монда проблема юк. Эшләгән кешегә бүгенге көндә, бүгенге көндә эш бик күп. Бары тик менә хәзрәтебез дөрес әйтте, бары тик эшләргә генә кирәк. Акыл кирәк, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә биргән кешегә нәфсе һәм акыл. Шушы нәфсе белән акылны тыеп, нәфсене тыеп, акыл белән эш итсә, миңа җитсә, матур уңышка, матур уңыш, уңышны да тотып була. Югалтсаң да, шушыны кабул итәргә кирәк, дөрес кабул итәргә кирәк. Фирдүс, бераз гына каршылыкка керергә рөхсәт ит. Әгәр дә Фирдүс Тямаевның уңышы бармаса, ул дингә каршы башка юнәлештән сорый аламы уңышны? Әйтик, сихерче карчыкка барып. Менә безнең Коръәндә, ялгышмасам, беренче зур гөнаһ Аллаһ Тәгаләгә ышанмау, икенчесе бит инде әти-әнине рәнҗетмәү, өченчесе, ялгышмасам, шул сихер. Әгәр дә сихерчегә барасың икән, сүз дә юк, бик күп сихерчеләр дөрес әйтә, ярдәм итә. Аны аңларга кирәк, ул бары тик шайтан аркылы. Шайтан аркылы. Мин үземнең бер секретымны ачам. Рәхим ит, фикер тапшыруында. Әйе, кечкенәдән үк беләсең, минем дингә ышану иң беренче каян килде? Безнең мәрхүм инде Лапай дия идек, Хадичә апа. Ул 33 яшендә тол калып, ире сугышта үлеп инде, безнең абый сугышта үлеп, ул баса намазга. Һәм минем аякка лишай чыккан ий. Лишай. Монарга инде нинди генә дару сөртмәдек. Әни инде Кремнар алып кайтты менә шул шул турыда шулай ни. Кечкенә идем әле. Бәлкем шул 8, 9, 10 яшьләрендә булганмындыр. Менә ул минем һәрвакытта да беркайчан да истән чыкмый. Лапай килде дә, әни әйтә инде, лапай кара әле ди, баланың ди аена лишай чыкты ди. Ни ди? Төзәлми ди, гел чиләнеп тора ди. Карады да бу бала ди күлдә йөргәндә я суга сигән ди, менә инде әйе, я күлгә ди, менә шундый кирәкмәгән бер изге урынга ди сигән ди бала. Ну, белмичә инде теге. Шушында догасын укыды да, әйме, малай өч көн үтмәде, кырды, кипте. Бу чыннан булган хәл, и мин шушында шуны хәтлем ничектер инандым, ышандым Аллаһ Тәгаләнең барлыгына. Лапай минем өчен, шу бала өчен Аллаһ Тәгаләнең сорап дога укыды. Дога белән шифалады. Минем нәрсә әйтәсе килә, сихерчеләргә барырга кирәк түгел. Минем инде Наҗия апам бар, Түбән Норлатта. Мин анарга киләм дә, ул миңа бик күп вәгазьләр сөйли, бик күп догалар укый. Ул безне дога белән эшкерә. Күз тигәнме, теге күз тисә, ни дисә, энем, балам, сиңа күз тигән, кил әле дип, ул мине шулай догалар белән эшкерә дә. Аллаһ Тәгаләдән шулай җылый, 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 менә шулай иттереп догалар белән эшкереп мине җибәрә. Син гел кеше күз алдында, Хәзер Ильясыбыз каршы алсын, фәрештәләребез гел саклап йөрсен дип, менә шулай иттереп. Мәчеттә менә минем инде хатыным да авыр булса, гел Мәхмүд хәзрәт мәчетенә барып, җиде мулла эшкерә бит инде анда, әйме, менә Аллаһ Тәгалә йортына барып, догалар белән эшкерә. Ул вакытта җан дәвасы да аласың, ничектер мин дөрес сөйлим икән инде, юк икән. Менә мин үзем шулай. Әйбәт, әйбәт. Фикерләшү өлешенең финал соравына да күчтек. Бераз гына уйландыра торган сорау, фәлсәфә соравы. Ләкин сездән кыска гына җавап кирәк. Хөрмәтле фикердәшләр, сез уңышлы кешеме? Фирдүс. Мин уңышлы кеше, мин бәхетле кеше. Аллаһ Тәгалә миңа дүрт ягымны да сау-сәламәт биргән. Беренчедән акыл биргән, исәнлек-саулык биргән. Менә нинди проблемалар бар. Миндә исәнлек ягыннан бүгенге көндә Аллаһ Тәгалә бер нәрсә белән дә бар, бар нәрсәне дә алга куйган. Шуңа күрә Аллаһга шөкер. Гаиләм исән-сау, балаларым сау-сәламәт. Менә Аллаһ Тәгалә үзебезчә әйткәндә инде күпсенмәсен генә, шөкер Аллага, мин уңышлы һәм бәхетле кеше. Рәхмәт, гадел җавабың өчен, хәзрәтебез. Сез мәркәзебезнең Рамазан мәчете имам-хатыйбы, безнең телеканалыбызның якын дусты. Сез уңышлы кешеме? Аллага шөкер. Аллаһы Тәгалә Коръәндә бер сер ача. Әгәр дә нигъмәтләрнең күбәюен теләсәгез, тагын да артуын теләсәгез, исәнлек ягыннан, мал ягыннан, рухи яктанмы, матди яктанмы, сез шөкрана кылыгыз, рәхмәтле булыгыз, Аллаһы Тәгалә сезгә күбәйтер, арттырыр дип килә. Шуңа күрә Аллага шөкер дип әйтәбез һәм инде Аллаһ Тәгалә Алла бирсә, ике дөнья бәхетенә юллар ачсын, Алла бирсә, тагын да күбрәк, бәрәкәтлерәк һәм Аллаһы Тәгаләгә якынрак булган изге юлларда булырга насыйп әйләсен һәрберебезгә дә. Амин, шулай булсын. Без инде тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тәмамлыйбыз, ә акрыннан ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, сез нәтиҗә өлешендә үзегезне фикердәшегезгә бер сорау бирергә тиеш буласыз. Сорау аның эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш. Фирдүс, һәр кешенең дә күңелендә борчып йөргән бер дини сорау була ул, җавап көтеп йөргән иң мәртәбәле хәзрәтләребезнең берсе синең каршыда, моннан да яхшы форсат булмас, рәхәтләнеп аңа сорауны бир, рәхим ит. Минем соравым да, теләгем дә шул инде. Менә киләчәктә сезнең планнарыгыз бармы? Мин телим, элекке менә аксакаллар кебек, бүгенге көндә хәзрәтләр психолог урынын уйнасыннар иде, ниндидер бер аерым офислар ачсыннар иде. Бүгенге көндә яшьләр бик күп проблемалар белән килә, бик күп аерылышалар, наркоманиягә басалар, уеннар белән уйныйлар һәм башка, һәм башка бик күп, бик күп проблемалар. Әйе, әллә нинди теге секталарга керәләр, әйме? Булсын иде, сезнең шундый хыялларыгыз, планнарыгыз юкмы? Шундый дини психология бүлмәсе ачарга, кемнең нинди ничек эше поша, мәсәлән, килә, ул сезгә үзенең проблемасын сөйли. Әйе. Күп бит инде проблемалар. Аборт ярыймы, ярамыймы, ансы ярыймы, монсы ярыймы. Ә анарга Безнең менә хәзрәтләребез матур гына иттереп, кешенең гайрәтен чикмичә генә, әйбәт җавап биреп, әйбәт шушы юлга бастырып, шулай психолог булсыннар. Сезнең шундый планнар юкмы? Фирдүс, менә хәзрәт җавап биргәнче бүлдерәм. Сине сәхнәдә бөтенләй башка төрле күрәләр. Син бүгенге фикер тапшыруында гаҗәп тирән фикерле кеше буларак ачыла барасың. Чөнки, мәсәлән, мин, мәсәлән, мәчеткә барып, бөтенесе алдында хәзрәткә сорауны бирә алмыйм. Әйе, менә бар бит теге башка теге католиклардамы, теге керәләр дә, батюшка, мин анда теге провинился дип теге аңладыгыз, а? Ә монда булсын аерым. Именно дин ягыннан да һәм дөньяви яктан да икесен бер фикергә китереп, кешене шулай иттереп туры юлга бастырсын. Шундый планнар юкмы? Рәхим итегез, хәзрәт. Фирдүс әфәнде якын утыргач, бөтен фикерләремне укып чыккан ахыры планнарыбызны. Әле күптән түгел, бик күп Мәскәүдән дә кешеләр килә башладылар Инстаграм челтәре аша. Бик күп кешеләргә шушы сораулар, шушы авырлык килә, теге үзенә тынычлык эзлиләр һәм инде менә хәзрәтләргә мөрәҗәгать итәләр. Әмма дә ләкин шундый без теге бүлмә дә булдырдык, мәчеттә аерым бүлмә, шунда аралашып, кешеләрнең сорауларына җавап табып, күңелләренә дава биреп тырыштык. Әмма дә ләкин шундый нәтиҗәгә килдек, күп кешеләрнең мәчеткә кереп, мәчеттә ачылып бетә алмый ул. Ничектер теге бер пәрдә булган кебек. Менә аерым бинада, аерым бүлмә кебек теге мәчеттән читтәрәк, чөнки килә торган кешеләр, алар күбесе бик дини түгел, мәсәлән, биш вакыт намаз укый торган да түгел, яки үзене бик гөнаһлы булып сизә һәм мәчеткә кереп, ул үзене теге лаеклы да булып санамый. Менә бүгенге көндә эзлибез, мәчет янында да булсын, һәм мәчет эчендә үк булмый торган бер бүлмә булдырырга, бәлки Фирдүс әфәнде шунда үзенең тәҗрибәсе дә бар ахыры, теге шушы киңәшләрен бирер, Алла бирсә, шушы ниятебез бар, Алла бирсә, исән-сау имин шушы ниятебезне тормышка ашырырга насыйп итсен. Номерларны алмашып, бер-берегезгә ярдәм булырсыз әле, бу тапшыруның файдасы булсын Алла таба. Бу бик әһәмиятле. Бүгенге көндә бик күп кешеләр шушы сораулар белән мөрәҗәгать итәләр. Иртә белән менә өч кешене кабул иттем, бөтенесенең шушы проблема, шушы мәсьәләләр, мәшәкатьләр, үзе дә белми кеше. Әмма дә ләкин шуның белән монда бит әле психолог ягыннан да һәм инде дога белән дә кешенең күңелен дәвалагач, ул канатланып китә. Менә ул булсын, һәр урамда булсын, күп булсын, чөнки бик күп проблемалар. Балалар бүген хәзер әти-әнисенә акыра. Тик ахыргы заманда яшибез бит инде болай да. Әле бүген килеп барам бер урамга инде шулай. Кызы, кечкенә генә кыз, әнисенә ярсып-ярсып психолог акыра. Мин әтисе бер әйбер әйтмим. Без бит инде кечкенә вакытта өйрәнгән, берне теге әти муен тамырыңа берне тартса. Әйе, булды. Әйе, булды. Теге үпкәләш дигән әйбер юк, әти-әнигә каршы дәшергә ярамый. Монда бит хәзер тәрбия дигән әйбер бездән читләшеп бара хәзер. Без хәзер балаларның артыннан йөрибез. Без хәзер теге мамай кебек теге балаларның теге артыннан килеп йөрибез. Безгә әйе, менә ничек кенә булса да, менә минем бөтен теләгем шул, мәчетләр тулы, Аллага шөкер, әкрен генә дин үсеп бара, тик икенче яктан да проблемалар күбәеп бара. Әгәр дә безнең хәзрәтләребез шушыны кулга алып, матурына иттереп, шуны психология бүлмәләре ачсалар, мин бик шатланыр идем. Чынлап та, бу проект тормышка ашырга. Фәрештәләрнең амин дигән вакытларына туры килсен. Амин. Амин. Шулай булсын, Алла бирсә. Хәзрәтебез, сезнең Фирдүс Тямаевка нинди соравыгыз бар? Рәхим итегез. Күптән кызыксындырган бер сорау бар иде. Менә сезнең эшегездә, һөнәрегездә, иҗатыгызда иң авыр өлеше кайсы өлеш? Менә әйтсәгез иде. Чынлап та тамашачыга да кызык бу, ие. Әйе, чөнки кемгәдер, мәсәлән, бәлки җыр язырга, кемгәдер инде менә чыгып кешеләр белән эш итәргә, кемгәдер менә концертлар оештырырга, яки менә иң кызыгы шул минем өчен шәхсән. Менә миңа соңгы вакыт бик күп киләләр, ничектер фикер сорап, киңәш сорап, кемнеңдер онкология белән анда менә, мәсәлән, шикле вакыты килгән, сине генә күрәсе килә дип, эмоциональ яктан бик авыр инде. Аннан соңгы вакытта менә СВОдан егетләр бик күп сәламнәр әйтәләр, без үзебез дә барып йөрибез бит инде. Кайберләре менә теге аларның гаиләсен очратам концертта бит инде. Алар чыгып чәчәк бирәләр дә инде. Менә минем ирем анда сезне күргә кайта алмады, күрә алмады дигән сүзләр ишеткәч тә кәеф төшә. Эмоция ягыннан бик авыр. Үземә минем өчен авыр нәрсә, менә мин 40-ка җиттем, менә мин аны хәзер ачыктан-ачык әйтәм. Минем эштә бик Шундый авыр бер нәрсә уйный инде. Болганчык хисләр. Болганчык хисләр, әйе. Минем күңелдә дин белән менә шу творчество бутала. Менә шу мин ничек кенә җайга салып инде, әкрен генә матурын әйттереп, менә җайга саласы килә инде ничек кенә булса да. Алла бирсен. Хәерле булсын. Әйе, шуңа күрә хыялым шул. Хыял инде минем Алла теләсә хаҗга барырга. Әйе, хыял инде Алла теләсә 5 вакыт гаиләм белән намазга утырырга инде. Хыял. Зәкәтне менә Аллага шөкер инде. Аллага шөкер. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Амин. Әйе, уразасын инде болай да уразасын тотабыз. Без инде кечкенә вакыттан ук ни мәчетләргә йөри идек. Ул вакытта ул инде ул яктан Нурлат безнең инде бик. Әйе, Дини як, Әйе. мишәр яклар. Аллага шөкер, Аллага әйе. шөкер. Аллаһ Тәгаләнең кабул итәбез, Аллага шөкер. Шуңа күрә Аллага шул иң менә эшне тырный торган проблема шул, менә ике дөнья белән күңел сугыша. Бер фикер генә әйтәсем килә. Фирдүснең Ялгыз торна дигән хит булып өлгергән, үзе язган җыры чыккан ел бу. Бер апа язып куйган. Тыңладым да ди, күңел ярсыды. Ничек шушы җырны язган кеше начар була алсын, балакай дип. Шундыйрак сүз язып куйган иде ул. Фирдүстән ие. Менә шундый җырлар улар күңелен күрсәтә, күңелне яхшылыгын күрсәтә. Мин сезне үземә Түбән Норатка кунакка чакырам. Безнең Рәмис исемле дус егетебез, Чаллы егете Түбән Норлат авылында, Нурлаттан 3 километр без. Бик зур мәчет салды. Аның подвалы, подвалында мин инде Габдулла хәзрәткә менә ел саен зарплата түлим. Ул инде безнең авылдагы балаларны, әбиләрне, әниләрне Коръән дәресенә укыта. Һәм без анда конкурслар ясыйбыз инде балаларга. Әйе, анда да ни матур-матур бүләкләр алабыз. Әгәр берәр буш вакытыгыз булып, шушы конкурс вакытында балаларны оештырган, без Нурлат районы белән балалар килә инде. Без инде Аллаһ теләсә, бүләкләр, күчтәнәчләр, бүләкләр балаларга матурны алабыз. Балалар бик күп укый, кызыксына. Әгәр дә сез дә шушы безнең конкурста булсагыз, һәм инде безнең авыл халкына инде мәчеткә сыймас, клубка җыеп, сез инде матур вәгазьләрегезне безнең авыл халкы өчен укып, азаныгызны әйтсәгез, без бик шат булыр идек. Алла бирсә, насыйп булсын. Алла бирсә, килештек. Изгелектә булырга насыйп итсен шулай ук. Тапшыру буе менә өйләнү балдагы урынына килгән шушы дини балдакка карап утырдым. Фирдүс, аңлатып кит инде бу балдакның мәгънәсен. Монда Аллаһ исеме язылган, монда бит инде безнең Менә шуны сорарга теләгән идем. Әйе, тапшыруның ахырында булса да белик әле. Аятел Курси догасы бу. Аятел Курси догасы, әйе, монда Резеда ханым бүләк иткәндер. Юк, бу Истанбулда сатып алдым. Истанбулда сатып алдым, шуңа күрә ней. Ул минем өчен теге амулет ни түгел, ә ни инде. Менә шушы Аллаһ исеменә карыйм да, сүгенә торган гадәтем бар. Шушы, әгәр дә шушы әйберне, шушы йөзекне кисәм, монда инде теге менә ничектер, әлбәттә, бәдрәфкә кергәндә салам. Шушы Аллаһ исемен күргәч, ничектер ни тыя. Кранны яба ничектер. Минем өчен инде ул. Хәзрәт бер тапшыруда әйткән иде, сәгатем бар иде. Тык-тык иттереп тибә, Аллаһ, Аллаһ дигән исемә төшерә дип. Менә шуңа охшаш инде бу тарих. Менә мин Дубайда бер таксистны күрдем, теге электронный тәсбих, Аллаһ, Аллаһ, Аллаһ дип. Менә миңа аны бүләк иттеләр. Хәзер хыялым шул. Хәзер монда кулга ни бик җайлы, ни үзем өчен инде менә мәсәлән, бер ай эчендә күпме әйтеп була микән? Субханаллах, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ кабул итсен. Күркәм уйлар, шушындый матур, күркәм ноктада тапшыруыбызны тәмамлыйк. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, рәхмәт Фирдүс, вакыт табып килгәнең өчен, рәхмәт хәзрәт, вакыт табып килгәнегез өчен. Хәерле эшләр булсын. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, без бүгенге тапшыруны тәмамлыйбыз. Исегезгә төшерәм, бүгенге тапшыруда катнаштылар популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты Фирдүс Тямаев. Кабаттан рәхмәт, Фирдүс. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Рамазан мәчете имам хатибы, телеканалыбызның якын дусты Солтан хәзрәт Морадимов. Ассаламу алейкум, рәхмәт хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.